Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина. Исәнмесез? Әлмәттә кунакта чит ил делегатлары. Артсыбантуй проекты үзәгендә сугыш еллары балалары. Күселәр сәламәтлек сагында. Узган тәүлектә республикада COVID-19 таҗлы вирусы белән авыручы яңа 32 авыру очрагы теркәлеп, авыручылар саны 19964-ка җитте, дип хәбәр итте Татар информ матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе башлыгы урынбасары Любовь Авдонина. 17088 кеше бу авырудан терелгән, шул исәптән 49-ы узган тәүлектә һәм 302 кеше атна буена. Бүгенге көнгә коронавирустан барлыгы 192915 кеше вакцинациялаштырылган. Шуларның 104425-е икенче прививка алган. Бер атна эчендә 30 меңнән артык кешегә вакцинация ясалган. Нефтчеләр баш каласына кунакка Кения, Уганда һәм Зимбабве илләреннән делегация килде. Татарстан белән танышып үтү максатыннан алар безгә хәтле берничә шәһәрдә булганнар инде. Әлмәттә кунакларны шаккаттырган мизгелләр җитәрлек булды. Тулырак Алса Әмирова. Чит илдән килгән кунакларны шәһәр һәм район хакимияте башлыгы Тимур Нагуманов каршы алды. Очрашу барышында ул чит ил дәүләт вәкилләрен нефть шәһәренең тарихы һәм эшчәнлеге белән таныштырды, шәһәрдә эшләүче предприятиеләрнең югары роле турында билгеләп үтте. Әлмәт Татарстанның көньяк-көнчыгышында урнашкан, нефть төбәге баш каласы булып тора. Көнбатыш Европа илләренә барып җитә торган данлыклы дуслык нефть үткәргечләре Әлмәттән башлана. Тимур Нагуманов шулай ук делегация вәкилләренә килүләре өчен рәхмәтен җиткерде һәм алга таба хезмәттәшлеккә өмет белдерде. Бизнесның алга китүе шәһәр үсеше өчен бик мөһим. Шуңа күрә без бу визитлар уртак хезмәттәшлеккә ярдәм итәр дип ышанабыз. Очрашу Әлмәт урамнары буенча экскурсия белән дәвам итте. Чит ил кунаклары Татнефть компаниясе акчасына сатып алынган яңа Go Bike велосипедларын сынап карады. Исегезгә төшерәбез, Әлмәттә велошеринг проекты 4 еллык старт алды. Хәзер велопарк яңа велосипедларга байды. Кунаклар нефтчеләр инициативасы һәм финанс ярдәме белән төзелгән Әлмәт иҗтимагый үзәгендә булдылар. Биредә алар үзәкнең горурлыгы Италия рәссамы Франческо Бертини картинасының оригиналын күрә алдылар. Моннан тыш, уникаль музык уен кораллары күргәзмәсендә булдылар. Кунаклар ике яклы зур япон барабанында уйнап карады. Корал махсус стойкада урнашкан, аның тавышы бик түбән. Корпусы ике яктан тирене тарттырып, кыйммәтле агачтан эшләнгән, оригинал лак белән капланган. Алсу Әмирова, Мария Китаева, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Юл куркынычсызлыгы иминлеге мәсьәләсе һәр вакыт үзәктә. Шуңа күрә Әлмәт районы юхиди белгечләре әледән-әле махсус рейдлар оештырып тора. Чираттагысы җәмәгать транспортын тикшерүне максат итте. Пассажирлар ташый торган автотранспорт беренче чиратта куркынычсыз булырга тиеш. Шуңа күрә җәмәгать транспорты юхиди хезмәткәрләренең игътибар үзәгендә. Тәртип сакчылары берничә көн дәвамында автобусларның таләпләргә туры килүен тикшерә. 2021 ел башыннан пассажир автотранспорты катнашында бер юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Профилактик рәвешендә 8 апрельдән 15 апрельгә хәтле автобусларны тикшерү рейды булачак. Ревизия документлар тикшерүдән башлана. Юхиди хезмәткәрләре пассажирлар ташуны гамәлгә ашыруның законлылыгына аеруча игътибар итәләр. Хокук сакчылары аптечка һәм ут сүндерү чарасының барлыгын карыйлар. Аннары автобусның техник торышын тикшерәләр. Бу мероприятие вакытында пассажирлар ташый торган автобуслар, шул исәптән мәктәп автобуслары, балалар группаларын йөртә торган автобуслар полиция хезмәткәрләре тарафыннан җентекләп тикшереләчәк. Операция вакытында 195 машина йөртүче тикшерелде, 87 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очрагы ачыкланды. Юхиди ягыннан мондый контроль кирәкле чара. Инспекторларның бурычы машина йөртүчеләргә пассажирлар тормышы өчен җаваплылыклары турында тагын бер кат искәртү. Кайбер авыруларның, шул исәптән онкологик авыруларның килеп чыгу куркынычын ачыклау хәзер тагын да җиңелрәк булачак. Табибларга ярдәмгә биороботлар килде. Нечкәлекләре безнең материалда. Күселәр сизү тойгысы гадәттән тыш көчле булган хайваннар. Ис сизүләре буенча алар хәтта эзләү этләрендә уздыра. Бу кимерүчеләр исләрне ерак арада һәм иң аз микъдарда да кабул итәләр. Нәкъ менә шуңа күрә аларны биороботлар анализаторлар сыйфатында сайлаганнар. Алар пациентлар сулый торган һаваны тотачаклар. Шуннан соң пациент турында мәгълүматлар энцефалограмма рәвешендә монитор экранына чыгарыла. Бу кимерүчеләрнең башына терәлгән микроэлектрон матрица ярдәмендә эшләнә. Әлеге тикшерү күселәргә бернинди зыян да китерми ди галимнәр.
То есть она не испытывает боль. Күсе авырту сизми, тире тоташып диярлек үсәчәк. Күсе алга таба яшәргә кала. Эшләре тәмамланганнан соң алар белән берни дә булмаячак. Тикшеренүдә барлыгы 15 күсе катнаша. Алар Новосибирск шәһәрендә үстерелгән. Әлеге күселәр үзенчәлекле һәм йортлаштырылган, кулга ияләштерелгән. Экспериментларда да бик теләп катнаша. Бу көннәрдә кимерүчеләрнең эшләре күп. Аларга йөзләгән теләкләре булган риск төркеменә керүче пациентларны тикшерергә туры киләчәк. Галимнәр алган нәтиҗәләр шикәр диабеты, туберкулез һәм хәтта ашказаны һәм үпкәдәге онкологик авырулар барлыкка килүне иртә стадияда булдырмый калырга ярдәм итәр дип ышандыра. Инновацион методика превентив диагностиканы шактый җиңеләйтә. Что такое скрининг? Это возможность провести. Скрининг нәрсә ул? Бу халыкның зур төркемнәрен кыска вакыт эчендә тикшерү мөмкинлеге. Шул ук вакытта бу тикшерүләрнең пациент өчен максималь уңайлы булуы бик мөһим. Бу методтан да уңайлырак усул уйлап табу кыен. Кан алырга, энә белән казырга, нинди дә булса приборга куярга, трубкалар йотарга, нурланырга кирәкми. Махсус капчыкка берничә тапкыр сулау да җитә. Авыру куркынышы ачыкланган чиракта пациентны алга таба күзәтү өчен исәпкә куялар. Тикшеренүләр Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы һәм Татнефть игидасы астында перспективлы тикшеренүләр фонды арасындагы килешү кысаларында Көньяк федераль университеты тарафыннан аның медсанчасти базасында үткәрелә. Элегрәк методны Бөек Новгородта сынаган булганнар. Анда экспериментта 2000 дән артык кеше үз теләге белән катнашкан. Табиблар уңышлы нәтиҗә булган чакта киләчәктә кимерүчеләр ярдәмендә булдырмый калырга мөмкин булган авырулар исемлеген киңәйтеп булыр дип өметләнә. На сегодняшний день биогибрид... Бүгенге көндә биогибрид технологияләр, алар фәнни тикшеренүләрнең күп кенә фундаменталь юнәлешләрендә өстенлекле. Татнефтьнең бүгенге көндә бу кызыклы һәм перспективлы юнәлешне үстерүгә юнәлдерелгән программалар пакеты бар. Җиңү көне алдыннан Татнефть компаниясе ярдәме белән Артсыбанту исеме астында төбәк рәссамнары конкурсы үткәрелә. Быел күргәзмә 8нче тапкыр оештырылды. Рәссамнар нинди теманы яктыртканны һәм үзеңә ошаган картиналар өчен кайда тавыш бирергә мөмкин булуын безнең киләсе материалда карагыз. Быел конкурста Татарстан, Башкортстан, Самара өлкәсе, Санкт-Петербург һәм Новосибирск рәссамнары катнаша. Бу юлы аларны «А были вместе», «Дети и война», «Балалар һәм сугыш янәшә иде» темасы берләштерде. демонстрирует Әлеге күргәзмә сугыш һәм балалар янәшә була алмый икәнне күрсәтә. Күргәзмәне шәһәребезнең 11 ноктасында үткәрергә планлаштырабыз. Аны барлык әлмәтләр һәм шәһәр кунаклары күрә алачак. Кешеләр киләләр, картиналарны карыйлар, ошаталар, рухланып китәләр. Балаларны җәфа чигергә мәҗбүр иткән сугыш еллары авырлыкларын чагылдыручы иҗат һәрчак күңелгә үтеп керә. Авыр сынаулар кичергән кешеләрнең хәтерендә мәңгегә калган тойгыларны нәкъ менә картиналар тапшырырга сәләтле. Конкурска килгән рәссамнар үз геройларының хис кичерешләрен һәм сызлануларын иҗатларында чагылдырган. Кечкенә күзләрдә җитдилек, борчылу һәм өметләр. Кемдер киресенчә үз эшендә гамьсез шатлык чагылдырган. Бу рәхимсез дөньяга үзенчәлекле протест, язмышның үзенә чакыру һәм үлемне кире кагу кебек. Кәефләре нинди генә булмасын, 30 картинаның һәрберсе онытылмаслык тәэсир ясый һәм үз тормышыңны аңларга һәм уйланырга мәҗбүр итә. Сугыш елларын күрүчеләрнең кичерешләре белән чагыштырганда, безгә шундый җитди тоелган проблемалар мәгънәсез чүп кенә бит. Күпләр күргәзмәгә үз балалары белән килә. Аларда патриотизм һәм бабайлар батырлыгы өчен горурлык хисе тәрбияли. Балалар зур кызыксыну белән картиналарны карыйлар. Мне подавай, где там сядать. Военная тема. Картиналар барысы да бик матур, тере, объемлы. Сугыш темасы. Без хәзер улым белән җиңү көнен көтәбез. Без еш репетициягә эләгәбез. Ул шундый шатлана. Әни, без көндәшләрне җиңдек ди. Шуңа күрә картиналар күргәзмәсенә эләгүебезгә шатмын. Кичә күргәзмә Иске Әлмәт иҗат йортында булды. Иҗат эшләрен бүген иртәгә Әлмәт дәүләт нефть институтында күрергә һәм ошаган эш өчен тавыш бирергә мөмкин. Экспозиция Татнефть компаниясенең медсанчастендә 19 апрельдән 21 апрельгә кадәр эшләячәк. Фәрит Яруллин исемендәге музыка көллиятендә 22 апрельдән 23 апрельгә кадәр. 24-26 апрель Мирас спорт сауыктыру комплексында. Мактама парк сәүдә үзәгендә 27 апрельдән 28 апрельгә кадәр. 29 апрельдән 1 майга кадәр картиналарны Әлмәт иҗтимагый үзәгендә күрергә мөмкин булачак. 2 майдан 6 майга кадәр Панорама сәүдә үзәгендә, 7 майдан 8 майга кадәр күргәзмә драма театрында узачак. Ә җиңү көндә 9 майда рәссамнар эшләре Ленин мәйданында бәйрәм атмосферасын тулыландырачак. Исегезгә төшерәбез, ошаган картина өчен теләгән һәркем үз тавышын бирә ала.
Ознакай районында кошчылык буенча зур эшчәнлек алып барыла. Йомырка салучы тавыклар җитештерү белән шөгыльләнүче гаилә фермасы хакында алдагы сюжетыбыз. КФХ Сайфуллин исемендәге гаилә кошчылык фермасы Буралы авылы җирлегендә урнашкан. Элеккеге дуңгыз фермаларын реконструкцияләп ачылган фермада барлыгы 150 баш тавык үстерәләр. Ел әйләнәсенә 350 мең тавык үстереп сатыла. Тавыкларны Рәсәйнең төрле өлкәләреннән килеп күпләп алып китәләр, диде фермер Сайфуллин Ришат Ринат улы. Чит аякларыннан, Самарадан, Мәскәү өлкәләреннән килеп чират торып алалар, диде ул. Фермер кошчылык белән 2012 елдан шөгыльләнә. Алар ике туган, Рәзиф белән Ришат бу эшне Мөслим районында үз көчләре белән башлап җибәрәләр. Ришат Ринатовичның Буралыга килеп эшли башлауына да инде 4 ел булган. Буралыны сайладым, диде фермер, чөнки зур комплекс. Юл шаты булуы белән дә уңайлы, авыллар якын. Хуҗалыкта барлыгы 12 кеше эшли. Шуар Абдул, Җәлил бистәсеннән Буралыдан йөреп эшлиләр. Вахта методы каралган, хезмәт хакы да вакытында түләнә. Бу фермаларны аякка бастыру үзебезнең көч белән генә түгел инде, үзебезнең дәүләтебезнең дә ярдәме тиде. Семейный фермалар буенча шул грантта катнашып 20 миллион күләмендә субсидия бирелде. Менә шулар белән эшләп, полный шушындый дәрәҗәгә китереп бетердек инде бу фермаларны. Буның тукымнарына килгәндә инде біз Родонит, кызыл тавык инде бу, Родонит 3 дип атала инде бу линейкасы буенча. И ак тавыклар немец породасы Корал дигән тукымны үстерәбез. 50 мең баштан башлаган булсак, бүгенге көндә инде 350 мең башка кадәр күтәрдек бу поголовьены. Шебиләрне суточный возрасттан алабыз, сатып 80-85 көн монда торакларда утырып, аларны җитәрлек дәрәҗәгә үстереп, аннан соң сатуга чыгарабыз. Оптовый бәя инде бүгенге көндә 220 сум менә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Быелга апрель үзенең җылы көннәре белән шатландыра. Моңа бигрәк тә бакчачылар куана. Бу вакытта бакчага чәчләргә тиешле орлыкларны барлап, тикшерүчләрен тикшерәләр, бакчага азотлы ашламалар кертәләр. Әлбәттә инде теплицага үсентеләрне чыгарып утырта башлаучылар да бар. Мәмәт авылында яшәүче Нәсимә Фәйзрахманова бу көннәрне түземсезлек белән көтә. Аның белән Рәдифә Нугманова танышып кайтты. Нәсимә Фәйзрахманова пенсия чыккач Мәмәткә үй салып күченеп килә. Биредә гаиләсе белән аның кызы яши торган була. Авылның һавасын да, иркенлеген дә үз итә ул. Иң зур хыялы бакчасын гөлчәчәкләргә күмүне тормышка ашыра да башлый. Ел саен яшелчә һәм чәчәк үсентеләрендә үзе булдыра. Булдырдыгыз? Рассаданы мен февральдә утыртканым, 12 февральдә. Петунияларны январь аенда утырттым. Астраларны инде март башында чәчтем. Шулай күпләп чәчкәнсез, бакчагы зурмы? Бакча 24 сотка, 2 теплицабыз бар безнең. Чәчкәләр бөтен ишек алдын тутырам инде. Помидор үсентеләрен тәрәзә төбен тутырып үстерә Нәсимә апа. Үземә дә, гаиләмә дә, дус туган күрше күләнгә дә җитәрлек булсын ди ул. Аерым тәрбия сорамый, вакытында су сипсәң, төбәк кипкән саен. Шул җитә. Ишек алды җәй буе чәчәккә күмелеп торсын өчен Нәсимә апа үз сире белән дә бүлешә. Менә мен астраларны заход сибәм, менә сибәм февральдә, мартта, и менә хәзер май аенда сибәм тагын берне. Ни өчен шулай эшлисез? Ну, менә җәй буе чәчкә аталар. Алар уже иртә утыртканнары уже май азагында чәчкә ата башлый уже. А менә бу Рудбекина персянкаларны шул елны атыр өчен рассад аркылы утыртам мен. Аты була 2нче елны гына аталар бит алар. Нәсимә апа гомер буе ТМС групп идарәче компаниясендә эшли. Башта конструктор бүлегендә, аннары бухгалтерия, аннары икътисадчы булып, барлыгы 36 ел соннар чүпләп эшләгән белгеч, пенсия чыккач та шигә башлый. Аның кулы белән ясалган картиналарда күбрәк чәчәкләр. Чигү чигеп мин озын кышкы кичләрне уздырам, шулай итеп бакчалы җәйләрне якынайтам ди ул. Тынычлык инде мен көнне буе бакчада бит бер үзем. Бабай балыкта йөри, аның исәнлеге юк, астма белән ширли. Булай рәхәтлек бирә инде. Мен иртән чыгып китәм, кичкә хәтлек. Бакча мәшәкатьләре әле тагын сәламәт булырга да ярдәм итә ди Нәсимә апа. Хәрәкәттә бәрәкәт. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты өчен Мәмәттән, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.